Xayrlı ertə, hörmətli tamaşaçılar, xayrlı ertə Respublika tapşırığında hizdə min Alhıl Sufyanova sələmləyim. Havlıq zor baylıq dibidi, oşu baylıqda haqlab qalı hər birimizдің özümüzdən tura. Kişi sirləgəsə təvdə əlbəttə tabibqa bara. Davalana, əbina davalanğandan hun reabilitasiya ötü mühim ikənligin barahla bilip de belki anlap da yetmey. Ni için reabilitasiya kerek hem kimler onu utirge tiyiş. Bugün tura efirda oşu haqda əngəmə qırabız. Respublika Davula Fizkultura Dispanserinin meditsina reabilitasiya bölügü müdürü, tabip fizioterapevt Yelena Mizbah kızı İbrahimova, gündüzgü stasionar bölük müdürü Zülfiya Şamil kızı Sadiqova hem hunqaraq bizge Davula Fizkultura hem massaj bugün Salavat Garifyan ulu Alibayev qoşulasaq. Xayrlı ertə. Hem elbette bir de reabilitasiya turağında hüləşkəz, biz efir barışında ne üstün reabilitasiya gerek ikenin hüləp gitir biz. Bizim respublikala şunday zor uyuşma var. Davalav Fizkultura Dispanseri. O iki bizim respublikala. Hem nime mene şugulana ol? Ну, bizning Respublikanskiy врачебно-физкультурный диспансер өзінің тарихын айтып кеткенде 1952 елда өзінің ишекләрен спортсменнар үшін ача. Безнең шушы сугыш вакытында безнең физкультурный диспансерда сугышта яраланганнар дәвалана. Бүгенге көндә физкультура диспансерының 3 направлениесе бар. Беренче направлениесе спортсменнар үзенең сәламәтлекләрен тикшерәләр. Икенче направлениесе реабилитация. Реабилитация белән ике отделение шушы дневной стационар и отделение медреабилитации эшләй. И üçüncü направление инде безнең профилактическое направление. Бүгенге көндә 4 отделение физкультура диспансерында эшләй. Беренче отделение спортивная медицина. Анда инде әйтеп киткән буенча спортсменнар үзенең сәламәтлекләрен тикшереп, спорт белән дальше да шөгыльләнергә рөхсәт алалар. Икенче отделение ул дневной стационар. Дневной стационар отделение медреабилитация. Анда инде реабилитация үткәрәбез. 4 направление буенча йөрәк ширләрен белән обращаться итәләр. Неврология ширләрен дәвалайбыз. Өченчесе травматология ширләре и 4нчесе инде әлеге көндә ковид үткәргәннәр реабилитация үтә. И 4нче отделение инде сәламәтлек үзәге. Сәламәтлек үзәге безнең Башкортстанда яшәгән любой желающий килеп профилактик обследование үтеп китәләр. Мына бүлектән хынапсыктыгы диде, барганда әйтеп киттегез. Дневной стационар, отделение медицинской реабилитации, спортивная медицина и центр здоровья сәламәтлек. Мына әллә күпме бүлектәре бар. Төрле сирдәрмән киләләр. Сирдәрмәнгә сирдәрмән улар дәваханала дәваланып сагалар. Бында тик организмны тергезү, реабилитация үтү һәм әгәр дә моны операциянан һуң кешеләрдә киләләр бит инде мугайны бит. Кемдер киләләр күпселек. Кайһы бына һәдән бүлектә бигрәк әйтәк актуаль дип әйтәйек микән. Халыкта талап бар. Ну, безнең моны реабилитацияның статистиканы караганда 50% травматология ширләре белән безгә киләләр дәваланырга. 30% неврология ширләре белән. 10% кардиология, йөрәк ширләрен дәвалайлар, и 10% бүгенге көндә ковидтан соң реабилитация үтәләр. Моны безнең статистика буенча. Һуңгы елларда бит менә ковид дип әйтеп киттегез, коронавирус менән сирләүселәр байтак кына булды. Уларның эҙемтәләре лә күп кенә. Менә нинди эҙемтәләр менән күпселек киләләр? Реабилитация үтәләр. Последствия дип әйтәйек. Последствия. Ну, последствиялары төрле-төрле. Йөрәккә күп жалобалар белән киләләр. Неврология буенча аяклары сызланып тоже киләләр. Кешеләрнең күп суставлар орта. Алар киләләр дә әйтәләр, безнең терсәк орта, безнең төрле суставлар орткалай. Аннан сорашалсың кешенең әйбит, ул әйтә, вот ковид белән ширләдем, но иногда аларның бессимптомное течение было, ковид положительный, бессимптомный, но вот монандай осложнение килеп чыга. Без аларны дәвалыйбыз, төрле лечение назначать итәбез, кешеләр тереләләр, аннан рәхмәтләр безгә укып йөриләр. Шуннан кешеләр вот
реабилитацияны кирәк башларга прям беренче көннәр. Беренче көндән кай вакытта инде? Ну, допустим, гипс Систем алалар, икән? беренче көн безгә кеше килә. Если ул озаграк килсә, бит безнең, аннан башлана грубый контрактуралар и үзе вакыты реабилитацияның ул узыннана. Вот. Удаграк Узаграк чыга, бер, ике, өч тапкыр безгә алар киләләр, шундый пациентлар. Особенно шундый пациентлар бар, эндопротезирование сустав эшләгәннәр, аннан грубый контрактуралар булалар, и ревматоидный артритлар булалар, аннан төрле этаптан, төрле лечение була, төрле стандарт була. Допустим, кеше килә простой артрит белән. Без аңа лечебная гимнастика назначаем, бит. Аннан механик тренажерлар, бар безнең маятник тренажерлар, аннан бар с электроприводом тренажерлар, аннан кирәксә парафин куябыз, физиолечение, магнитотерапия, электролечение оларга давалана. Аннарысын кеше килсә грубый контрактура белән, бит. Булса вообще, допустим, терсәк бөгелми, ягъни коляскала килә коляскада киләләр, но в основном безгә коляскага килсәләр, алар уже кеше инвалид киләләр. Аларның уже реабилитационный потенциал бик әс, и алар уже тормылар да, йөрмиләр безнең күбек. Кешеләр бар костыли белән киләләр, бит. Аларны biz ayakka куйдырабыз. Дигән шикелле. Алар безгә 2-3 тапкыр киләләр дә, курслар үтәләр и уже йөриләр. Безгә шылтырату бар иде, кабул итәк. Һаумыгыз? Тура бәйләнештә. Аңлашылды, бына һорау. Нисек ошо физкультура диспансерына, дәвалау физкультура диспансерына эләгергә һәм уның түләүлеме, юкмы икәнен һорайдар? Безнең физкультура диспансерда лечение бесплатный. Страховой медицинский полис белән, паспорт белән киләләр и направление үзләренең поликлиникаларына, прикрепленный поликлиникаларына. Әйтергә кирәк, ошо юнәлтмә мотлак, бит. Направление, әйттек әле, ул мотлак. Или терапевттан, или травматолог, невролог, кардиолог, любой специалисттан направление алып киләләр. Әгәр дә бына бирмәһәләр ошо юнәлтмәне. Бирәләр. Әлеге көндә бирәләр. Бараһың да, үзеңнең терапевтка бараһың да, миңа шунда кирәк дип, бит. Һәм әлбиттә, мин белүемсә, хөрмәтле тамашачылар, ошо юнәлтмә буенча физкультура диспансерына барып, дәваланырга мөмкин. Адресы кайда? Кайда урнашкан? Уфа шәһәре, Блюхера 1. Блюхера урамы. Беренче йорт. Һәм тагыла бит Өфө калаһында гына түгел. Безнең Стартамак каласында да филиал бар. Менә әлеге көндә Стартамак филиалында тоже спортсменнар үзләренең сәламәтлекләрен тикшерәләр. И икенче направление реабилитация. Тоже реабилитация үткәрә башладык. Анысы менә быел январь аеннан башланды. Анда гына травматологический профиль. Анда бар и физиотерапия бар, и бик шәп инструктор методист ЛФК анда бар, и гимнастика да анда, массаж да эшлиләр анда, тренажерлар да бар, и күп анда физиотерапевтические оборудование да бар. Магнит, электрофорез, СМТ, и анда да даже есть массажная кровать да бар. Райондардан менә һорау килгән безгә WhatsApp'тан. Райондардан Районнардан точно так же. Алалар поликлиникадан направление, аннан шалтыраталар безнең регистратурага, язылышалар, нинди профиль булса, травматолог булса, невролог булса, кардиолог булса, алар язышалар, нинди күнгә, нинди вакытка киләләр. Тагы әйтеп китәгез, кайда ул урнашкан һәм нисек ошо реабилитацияга барып җитәргә мөмкин? Нисек эләгергә мөмкин? Безнең физкультурный диспансер урнаша Уфа калаһында, адресы Блюхера 1, телефон регистратураның 287 70 33, оннан безнең тагын бар филиал Стерлитамак каласында, улица Коммунистическая, дом 61. Безнең диспансерга ничек кеше
попадает, бит, ул бара өзінің терапевткамы, травматологка, неврологка, кардиологка, аннан әйте, миңа керек реабилитация физкультурный диспансерда. И ул уже бу табиб бере безгә направление, аннан кеше шалтырата регистратурага, и регистратурада уже язылыша. Безнең дә больничный да бар. Безнең ике отделение бездә можно с продленным больничным листом, безнең отделение медицинской реабилитации да, без первичный больничный лист ачабыз. Һәм әйтергә кирәк, көндезге стационар. Көндезге стационарда кеше килә иртән, 1-2-3 сәгать реабилитацияга китә бит инде. Реабилитациядан соң өйләренә кайтып китә. Шуңа күрә менә районнардан килгән кешеләргә юкларга, кунырга берәй үзләренә берәй үй кирәк була. А амбулаторный Безнең амбулаторный поликлиническая реабилитация да тоже шулай. Киләләр кеше 2-3 сәгать реабилитация үтәләр дә китәләр. Шулай булачак. Безнең курс лечения, безнең отделениедә медицинская реабилитация 10 көн. 10 көндә кеше ала лечебная физкультура, механотерапия, маятниковый тренажер, аннан с электроприводом безнең дә шундый бар яңа аппаратлар, биологическая обратная связь белән. Оннан физиотерапия безнең күп нәрсә бар. Электрофорез, СМТ, электростимуляция, ударно-волновая терапия, лазеротерапия, ДМВ, Дарсанваль, магнитотерапия, оннан парафин белән грязи лечение бар. Менә күрсәтәләр как раз безнең яңа аппаратларны, велотренажер. Оннан соң по показаниям кеше алачак массаж и иглорефлексотерапияны. Безнең бик шәп массажистлар эшлиләр, алар шундый методикаларны беләләр, с разработкой движений суставов дип атала. Поликлиникаларда ул шундый специалистлар потому что аларның профиле шундый юк. А безнең профиль именно травматологический булса, безнең массажистлар шундый методиканы беләләр, и алар у нас на вес золота. Русча әйткәнчә. Физкультура диспансеры тигәс, күптәр спортчылар өчен дип тәгаен дип уйлаулары ихтимал. Һәм шулай ук һезгә спортчылар килә әлбиттә, әмма ул республикада яшәгән бар халык өчен тәгаен реабилитация үзәге оешмаһы, учреждение дип әйтергә мөмкин. Безнең шундый учреждение бөтен республика кешеләр реабилитация узалар. Спортсменнар в основном киләләр безгә травмалар белән. Самым травмалар белән, последствия травмалар белән. Или подготовка к соревнованиям, шулай дип атала ул. Укрепляем организм, укрепляем мышцы, или же после соревнований алар восполняют энергию свою и мышечный объем бездә. И любой кеше республикада бездә реабилитацияны үтәчәк. Һәм әйтергә кирәк, һәр кемгә шәхси программа әзерләнә. Бөтә кешенең үзенең организм индивидуаль. Каждый кешегә үзенең программасын реабилитологлар беренче көннән үк составлый итәләр. Безнең, конечно, бар. Вот каждый профильдан үзе стандарт лечения бар, то есть неврологияның үзе стандарт лечения, травматологияның үзе стандарт лечения, кардиология үзе стандарт лечения. И вот бу күп орада без алабыз, вот кемгә кешегә нинди жалобалар, нинди обследованиялар киләләр, без карыйбыз. Мультидисциплинарная реабилитационная команда безнең бар. Анда керә врач-специалист, невролог, травматологма, аннан врач-физиотерапевт, врач ЛФК, психолог безнең бар. И алар уже карыйлар да, и единый диагноз куялар, и уже индивидуальный план лечения. Индивидуальная программа. 10 көн кеше дәвалана бит инде. Һуңнан дневной стационарда 10 көн түгел, бездә әзрәк күбрәк 14-16 көн. Безнең дневной стационарда. Но иногда 20 көнгә хәтлем дә продлевать, особенно травматологические осложнения белән килсәләр, аларны уже безнең дә отделениедә балалар, кешеләр, аларга җитмәй 10 көн, без дә можем увеличить бу план лечения. Разные кешеләр бар, разные проблемалар бар. Һәм әйтеп кирәк, менә физиотерапия, дәвалау физкультура комплексы, дәвалау массажы, психотерапия, улар тулыгынса бер комплекс. Һәм артабанда ошо дәвалау комплекстарын үткәндән һоң үзләренә файдалы кәңәшләр алып сыгалар бит инде. Мәсәлән, әйтәйек, көн һайын әгәр дә йөрһәләр ошо гимнастикага, ул
өйрәнеп, үзләренә ниндидер тәкъдимнәр алып сагалар, шулай бит? Әйе, без бирәбез обязательно каждый пациентка бирәбез рекомендация. Ул в основном безнең от 18 до 100 лет кеше киләләр, да, әйбит. И 16 яшьләрдә килә. 90 яшьлек әбиләр, бабайлар йөриләр безгә, поэтому рекомендация бирәләр от 18 до и старше, как говорится. Ну, в основном нинди рекомендациялар. Ул йөрү, простой йөрү. Әйе. Вот Лео Бакери ничек әйтә ул? Кеше бер сәгать йөрсә, атнада бик шәп була. Көн һайындыр инде, адна түгел. Юк, Көн һайын. начинать. Бер сәгать, бер атнада, аннан 2 сәгать, аннан прибавляем, и бар шундый алтын стандарт. 10,000 адым Әйе. көндә йөргә. Если кеше ул аннан йөри, әйбит, то ул яши гүмер. Бар шундый Үз гомерен озынайта, потому что вот бу мускуллар, әйбит, аякта, йөрәк, әйбит, ул вот как раз эшләтә йөрәкне, кардионагрузка ул була, и, естественно, гомер озынайта. Аннан нинди рекомендация тагын бирәбез? Бассейнда yüзәргә, скандинавский ходьба хәзер бик модный Әйе. нәрсә. Анда бер нәрсә дә кирәкми. Вот йөрү просто бер нәрсә дә кирәкми. Әйбәт, уңайлы. Кием киергә и любой погодада чыгарга можно. И скандинавский ходьба, анда гына кирәк скандинавские палки. Һәм безгә әлбиттә бүген ошо йөрү тураһында, гимнастика тураһында әйтәйек, осталык дәресен, мастер-класс дип әйтәйек, безгә күрһәтеп китәсәк массаж белгесе, физкультура, давылы физкультура буенча белгес, реабилитолог дип әйтсәк тә буладыр инде. Һезгә зур рәхмәт. Хәзер бит Салават Гирфанович менән артабан дәвам итәйек. Хәерле көн, Салават Гирфанович. Әдәгер менә анда ултырыгыз. Хәерле көн. Хөрмәтле тамашачылар, бездә бик оста массаж белгесе дип әйтәк. Салават Гирфан улы һәм ул гимнастиканы безгә бүген гимнастика, давылы гимнастика күрһәтеп китә. Нимә өчен файдалы? Нимә өчен кирәк буласа? Гимнастика кирәк ни өчен? Үзеңдә дәртте күтәрергә, настроение күтәрергә, һаулыгыңды ныгытырга, шундай нимә. Шуңа көн һайын безнең кешеләргә күнекмәләрдән башлар кирәк. Иртәнсәктән башлап упражнениялар эшләп. Үҙегез эшләйсезме? Обязательно үзем кешеләргә өйрәтәм. Нинди күнекмәләр күрһәтәсәк бит хәзер? Нимәгә өчен? Ну бүген просто менә иртәнге күнекмәләрдән нәмәләрен күрһәтәбез. Был файдалы любой кешегә. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачылар, без дә кушылып китәйек Салават Гирфановична. Мин дә әзрәк тырышырмын бергә кушылып. Нимә эшләй алам, шуны һездән кабатлармын. Әйдәгез. Тәүдә нимә эшләйбез? Иң тәүле башлайбыз. Улак буыннарды йылытып, нитеп бармаклардан, куллардан авышып башлайык. Шуннан башлана инде. Ул әзрәк өшеп тә киткән икән. Вот йылынып үзегездә Әйе. тәүле кулларыгызды уйнатып алыгыз, бармакларыгызды шулай. Шулай, ашыкмай гына. Бер якка. Тулкындар эшләп алабыз инде. Әйе. Шуннан тыналабыз. Вдох, выдох тик. Еще бер мәртәбә. Тыналганда танау белән тыналыгыз, сыгырганда авыз белән сыгарыгыз. И башлайбыз. Бармакларыгызды уйнатып алыгыз, аякларын, бармакларын. Аяктарла. Упражнениены 3, 4, 6, 7 мәртәбә кабатлайбыз. Менә әле хөрмәтле тамашачылар, диванда ултырасыз икән, безгә кушылып эшләй аласыз. Әйе. Еңел генә күнекмәләр. Һәр вакыт бер упражнение эшләгән, әзрәк худалып, тартылып, тыналып, Куллары төшерә. кулларыгызды уйнатып Ой, алыгыз. аркага нисек рәхәт булып китә. Әйе. Кулларыгызды куегыз. Әйе, артка. Вдох. Тыналган танау белән тыналыгыз. Сыгырганда авыз белән алга. Алга. Һәр вакыт артка эшләп бетерәбез. Тап арттагы мускулларга күбрәк эш сыккан. Әзрәк элкә. Тыналайык. О. Ныгырак кузылыра кирәк инде. Әйе. Елле генә күнегү. Еще бер.
муйннарыгызда эшлетигиз, бир жакка карагыз, экинчи жакка карагыз. Тагын бир мертебе. Hörmetli tamaşaçılar, тик кенә ултырмайык, кушылыгыз. Кулларыгызды итегиз. Тын алабыз да бир Мен аяқты көтәреп тормайым дияр едім. түрмәгез. Өзімді генә саклайым. Тын алдык. Яуннарды һәр вакыт уйнатыгыз. Нисә минут эшләргә кирәк гимнастиканы? Ну, гимнастика иртәнсәк 10-15 минут эшләнә инде. Хәзер тагын эшләйек. Кудалаякта. 10-15 минут кына вакыт табырга мөмкин инде. Әйе. Икенче якка. Әзрәк кенә күлдәктә һузылып ултыруы катмарлырак. Уңайлы кием киене. Шулай да тырышам. Ана хәзер билем булып китә инде. Ошай торып һузылып. Әйе, еще. Һәр вакыт худылып нитегез. Ошо нәмәләр безгә йетмәй һәр кешегә. Шуга кеше бөкрәйеп, кәкрәйеп китә үзен-үзен. Әйе, аркага, осанкага бик һәйбәт. Нәзерәк турып ташлар кирәк. Ага. Утыргысыга тыныгыздан аяк телләренә гимнастика. Мин карап кына торырмын. Әйе. Нәйтең бейеүдең ниндидер күнекмәләрен эшләгән кеүек, әйе бит. Саут Гирфанович, касандыр бейеүсе булманыгызмы? Ярсакта булдым. Шулаймы? Бына бит. Һәр вакыт худылыгыз. Ну, шулай була инде. Зур рәхмәт сезгә. Бына әле генә һөйләшеп киткән бит инде без ошо таяктар менән бик популяр йөрү, таяктарым бик популяр булып китте, бит. Әйе, Һәм скандинавская. әйтергә кирәк, уның бит дөрес йөрергә лә кирәк. Тик кенә тоттың да, кайбер бер кешеләр ихтимал менә бу махсус таяктар. Әйтәйек, скандинав. Так, дөрес кенә киһәм хәзер. Әйе, әйе. Дөрес кимән махыры. Лыжный палка кия кеше. Аннан дөрес аны подбирать итәргә кирәк. Терсәктә кирәк 90 градус. Әйе, менә әле мин бит инде каблуктамын. Әйе, әйе. Һәргә шулай как раз. Каблукта булгас, менә был миңа әле аны озынлыгы Не подходит озынлыгы сезгә. не подходит. 90 градус. Әйе, әйе, шулай. Димәк, менә өскәрәк күтәргә кирәк инде аны. Әйе. Ул 90 градус булырга тиеш. Әйе, менә 90 кешеләр градус. булыр. Саут Гирфанович. Әйе. Ярый, мин нитеп эшләп тормайм да, хәзер одакка узыла. Дөрес йөрергә кирәк. Йөргәндә аны менә элек лыжыла йөргәнеп, шулай дип йөрү инде. Һәр нәмә. Әйе. Ярак киттеге. Противоход называется. Противоход лыжыда күбек. Аяк артка, кул алга. Менә этәйһегез бит инде. Ошо Әйе, шулай. этәйһегез. Әйе. Шуннан икенче яктан этәйһегез. Әйе. Лыжыда күбек. Әйе. Лыжыла йөргән мак. Һәм шул вакытта ошо бауындар да эшләй, ошо тирәләге бауындар, күкрәк бауындары эшләй. Бүтән нәмә эшләй. Әйе, Куллар кул эшләй. бауындары эшләй бит инде, бит. 70% мышцалар эшләйләр скандинав ходьба белән. Хотя вот әйтәләр бит, что бег әйбәтрәк. Бегтан 30 гына процент мышцы эшләйләр. Әйе. А вот скандинавская ходьбаның и еще әйбәт ул вот по дыханию йөрергә. 2 адым вдох, 3 адым выдох. Әйе. Эшләсәгез, ул как раз вот запускает все обменные процессы и идет даже жиросжигание. Кемгә похудеть кирәк, бит. Фигурны сакларга. Вот кеше шулай йөрсә, 2 адым вдох, 3 адым выдох. Көненә 1 сәгать булһа ла, ярты сәгать булһа ла
иң мөһиме йөрергә, атларга. Һәм атларга. кайһы бер кешеләр теге таянып кына йөрүдә, ихтимал таянып йөрергә, менә мин үзем белүемсә, ярамай. Ярамай, Тик ярамай. үҙеңде Кеше этеп еще йөрергә лыжной кирәк. палка белән йөри. А лыжный палка ул по-другому подбираться итәлә. Ул вот бу уровеньда ул килешмәй. Әйе, ошонда Скандинавский узын. ходьба килешмәй. 90 градус 90 булырга градус, әйе, золотой стандарт 90 градус. Мгм. Пока беренче вот адан эшләргә вот просто йөрергә можно, потому что әбиләрдә йөриләр, вот любой паркта бар группалар, любой паркта и активистлар да бар. Анда инструкторлар да бар, и алар өйрәтәләр дөрес йөрергә. Иң мөһиме дөрес йөрергә. Саат Гирфанович, һезгә зур рәхмәт һәм һезгә эшегездә уңышлар теләйм. Шундый һәр вакыт спорт менән үзегездә шөгыльләнегез һәм үзегезнең пациентларны ла матур итеп давалагыз. Рәхмәт. Һәм мен хушлашам, һау булыгыз. Әйтеп китәргә кирәк, Давала физкультура диспансер 1952 елда оештырылган һәм быел ул 70 еллыгын билдәләй. Һезне хөрмәтле кунактар, әлбәттә, һезнең хезмәткәрләрне һәм һезне ошо зур юбилей менән кайнар котлайбыз. Чөнки һезгә байтак кына әйтергә кирәк, пациентларны ла котларга кирәк бит. Кайһы вакытта юбилей тантанаһын оештырырга уйлайһығыдыр мөгаен? 25 ноябрьга көнен определили. Сентябрьдә инде. Ноябрь. Көз көне. Менә безгә һорау килгән. Һездә диабет менән авыргандарды давалайдармы? Дәвалайлар, алар бары шулай ук йөрәк чирләрендә лиш итәләр бит инде. Диабет үзе генә булмай бит. Диабет үзе түгел. Диабетның осложнениялары күп осложнение, бит. Неврология, кардиология буенча алар бездә тоже реабилитация итәләр. Һәм адресты кемдәрдер кушылгандардыр, адрес һәм телефон номерын язып өлгермәгәндәр. Стәрлетамак калаһын һорайдар. Стартамак каласы, улица Коммунистическая, 61-нче йорт. Загир Загитович, анда Гаянов, заведующий. Әйе. Һәм тагыла әйтеп китәгез, Өфө калаһында? Өфө каласында Блюхера 1, регистратура номеры. 287-70-33. Регистратураның телефоны. Язылышырга була анда. Регистратура ул үзе отвечать итмәсә, үзе язмаса, безнең белән соединяй итә. Безнең номерларны биреп, біз үзебез язабыз аларны. Һәм әлбәттә юнәлтмә кирәк буласак. Обязательно. Направление обязательно. Гомумән әйтеп китәйек әле, реабилитация. Ни өчен реабилитация кирәк? Безнең тамашасыларга yetkirib китәк. Реабилитация кирәк бүтән операциядан соң, травмадан соң, и кардиологический хәзер күп операция эшлиләр бит. Инфаркт үткәргәннәр, сосудларына операция сатканнар, стенд куйдыралар бит инде хәзер тоже бик часто. Алар тоже реабилитация итәләр. Лечебная физкультура, кардионагрузка, дөрес кардионагрузка эшләргә, потому что пациентлар, именно кардио пациентларга, аларга кирәк именно дозированная кардионагрузка. Без аларны үрәтәбез. Не только туры юлда йөрергә, самое важное аларга ходить в гору, с горы и по ступенькам. Вот шулай йөрсәләр, анда как раз таки мышцалар эшлиләр и нагрузка йөрәккә бик әйбәт. Елена Мисбаховна, Зөлфия Шамиловна, һезгә зур рәхмәт. Уңышлар эшегездә теләйбез. Хушлашырга вакыт та итте. Һау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, медицина хезмәткәрләре үз пациентларына һәр вакыт олы ярдәмен күрһәтә, давалай, шулай да үз һаулыгыбызды үзебез дә хәстәрләйек. Тапшырып кына куймаек. Саф һаулы рәхәтләнеп яйлап йөрегез, югерегез, гимнастика эшләгез. Һау булыгыз.